Мы находимся около морга вагона. Украинада мәхв ителгән рус хәрчиләренең мәйитләре морг вагонларга йыгыларак сакланылар. Буна сәбәп Россиянең үз хәрчиләренең мәйитләренә сахип чыкмамасыдыр. Яйлан нәүбәтте görüntülərdə мәйитләр арасында гәнч чагырчыларын, яхшылы хәрчиләрен, бер пилотын ва гаретkarın мәйитенин олдыгы дейлер. Мәйитләре йерләштергән украиналылар русларның Украинада ялмыз бу агыбәтле үзләшәчәген дейер. Мы находимся около морга вагона, где лежат русские солдаты, потому что Россия не хочет даже их забирать, ничего не остается, как складывать их в эти вагоны. Здесь призывники 21 года, более взрослые военные, один пилот, который, видимо, катапультировался, но это его не помогло. Один мужчина с двумя часами, видимо, мародер. Продолжайте, приезжают ребята, то есть это ваш выбор. Но вот этим вот это все заканчивается обычно.